Фотосинтез, анатомия, ботаника. Бында йыйылған оқушылар бұл қатмарлы терминдар менән бик яхшы таныш, еңел итеп аңлатып та бирә алалар. Тау хәбәр республика инженер-лицей интернатында. Бында минең һымак әүзем кызлар, егетләр өчен кызыклы түңәрәктәр бик күп. Мәсәлән, әлеге вакытта без биология фәне менән якындан танышабыз. Бында олимпиада һәм имтиханнарга әзерләнгән төрле классларда укыган укучылар шөгыльләнә. Биология менән кызыксынгандар да килеп кушыла ала. Биология түңәрәгендә нимәләр эшләйсез? Биология түңәрәгендә без төрле үсемлекләрне, хайваннарны, кешеләрне өйрәнәбез. Төрле эксперименттар да эшләйбез. Микроскоп менән дә эшләргә өйрәнәбез. Дәресләр файдалы һәм кызыклы үтә. Бұл түңәрәк имтихандарга, олимпиадаларга ла әзерләнергә ярдәм итә. Олимпиадаларда катнашасыңмы? Әйе, олимпиадаларда бик әүдем катнашам. Биологиянан да, экологиянан да яңрак муниципаль этапта призлы урын яуланым. Биология нык кызыклы ул. Үсемлекләрне, хайваннарны, табигатьне, кешенең төзелешен өйрәтә, аңлата. Буның турында ошо түңәрәктә белдем. Дәресләр азнаһына 2 тапкыр үтә. Биология укытучысы Гөлдәр Рәшит кызы хатта иң катмарлы теманы ла еңел генә итеп аңлатып бирә ала. Бұл юлы хайваннарның төзелешен өйрәнәчәкләр. Өстәлдә буяла хавыттар куелган, ә эчендә ян ияләренең хөлдәләре. Улар укучыларга анатомияны яхшырак аңларга ярдәм итәчәк. Һәрбер партала микроскоп бар. Биология түңәрәгенә йөргән һәр укучы уның менән эшләй белә. Биологиялы катмарлы терминдар күп. Уларны исеңдә ничек калдыраһың? Көндә үткән материалды кабатлайм һәм шигырьләр ярдәмендә истә калдыруы күпкә еңелрәк. Киләсәктә һөнәреңне биология менән бәйләйсәкме? Әйе, миңа анатомия бүлеге нык охшай. Киләсәктә хирург булырга теләйм. Биология фәне менән кызыксынган укучыларга бұл фән менән бәйле һөнәрләр дә күп. Ошо түңәрәккә йөргән кызлардан киләсәктә яхшы табиптар, биологтар сыгыр дип уйлайм. Биология дәресе бик кызыклы икән. Бұл катмарлы фәнде төрле эксперименттар ярдәмендә өйрәнүе күпкә еңелрәк. Рәсүл Нигъматов, Дан Хәмитов, Тау хәбәр өчен.